Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve sallallahu teala ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve tabi'ihim ecmaîn. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar bilen Bedir җирлегенә барып урнашкачта ул Мәккә мөшрикләренең хәлләрен белешергә, алар нинди көчләр белән килгәнлеген белешер өчен кешеләр җибәрә. Һәм инде үзе дә шушы әйберләрне тикшерер өчен үзе дә барган дип әйтәләр. Һәм bir карт бәдәвине очраталар. Һәм шушы бәдәвигә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям сорау бирә. Мөхәммәд турында, һәм аның гаскәре турында, һәм яни үзе турында, һәм инде сорау бирә мөшрикләр турында. Теге карт бәдәви әйтә: "Ә сез кемнәрсең?" ди. Башта сез үзегезнең кем икәнегезне әйтегез ди, аннан соң мин әйтермен ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әлбәттә әйтербез ди, ләкин син башта әйт" ди. Тегесе әйтә: "Миңа килеп иреште ди. Шундый хәбәр Мөхәммәд ди фәлән көнне чыккан ни белән, үзенең гаскәре белән ди, һәм миңа килгән хәбәрләр дөрес булса, ул фәлән җирдә булырга тиеш" дип күрсәтә. Һәм нәкъ шунда мөселманнар торган җир була. Һәм инде Мәккәлеләр ди миңа чыккан фәлән көнне дип әйттеләр ди. Һәм әгәр дә миңа килеп ирешкән хәбәр дөрес булган булса, алар менә теге урында булырга тиеш дип Мәккәлеләрнең төгәл урыннарын әйтеп бирә. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямнан "Ахар инде син әйт, сез кайдан" дип сорагач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Без судан" ди. Ягъни беләбез ки, адәм баласы бер тамчы судан барлыкка китерелгән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям киная белән әйтә, тегесе әйтә судан ди. Нинди судан дип, ул инде аңламыйча кала ди. Чөнки бу менә шулай дип киная белән сөйләшү, ул хәленә карата, ягъни менә шу сугыш хәлендә дип әйтик инде, ул бик кирәк була, чөнки мәгълүматны таратырга ярамый торган була. Соңыннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ук әйтеп китүебезчә, үзенең кешеләрен җибәрә. Булар арасында Гали радиллаһу анһу булган дип әйтәләр, Саат ибн Әби Ваккас радиллаһу анһу булган. Һәм алар Курайш кабиләсенең су ташучыларын алып киләләр. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям алардан сорагач, күпме нинди гаскәр белән килдегез дип, тегеләр әйтә: "Без аның санын белмибез" ди, ләкин алар күп ди. Соңыннан инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям сорый: "Сез ди көнгә алар ди, ягъни мөшрикләр ничә дия шалып аны ашап бетерәләр" ди. Тегеләр әйтәләр: "Бер көнне 9 дия шалалар, икенче көнне 10 ди." Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Алайса ди, алар ди 900-дан алып 1000-гә хәтләләрнең саны" ди. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең инде гаскәрен тизеп бастыра. Бер җирлеккә бер сахаба радиллаһу анһу килә һәм әйтә: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям ди, бу урын ди, ул синең фикерме яисә Аллаһ Тәгаләдән ингән вахийме" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Бу ди минең фикерем ди, шушында торырга кирәк" дигән. Һәм тегесе әйтә, теге сахаба радиллаһу анһу: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям ди, бу урын отышлы түгел" ди. "Без ди иң якын булган куйны үзебезгә алыйк" ди. "Калган куйларны инде күмеп куйык. Бездә безнең су эчәсебез килсә ди, без су эчербез, тегеләрнең су эчәселәре килсә, алар эчәлми калырлар һәм ул аларга күпмедер күләмдә тагын инде кыенлык, мәшәкать булып торыр" ди. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям аның фикерен кабул итә. Нәкъ ул әйткәнчә аның тәкъдимен инде тормышка ашыралар. Соңыннан Саат ибн Мугаз радиллаһу анһу ул ансари була. Һәм инде ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга әйтә: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям ди, әйдә без сиңа ди айрым бер җир билгелик, биеклектәрәк ди, син айрым торырсың ди, карап ди, чөнки безнең ди Мәдинәдә әле ди калды кешеләребез ди, кардәшләребез ди, алар сине безгә караганда азрак сөймиләр" ди. Ягъни син ди, без әгәр дә җиңә калсак бүген ди, син безнең белән бергә сөйнерсең. Әгәр дә үтерелсәк, син исән имин генә кайтып җитерсең, һәм чөнки анда Мәдинәдә сине яратучылар, безнең кебек үк яратучылар бар" ди. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямга команда пункты ясап куялар икенче айрым бер җирдә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям инде дугалар белән Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә. Һәм монда бик күп шундый теге аңа карата булган мәхәббәтне чагылдыра торган шундый гамәлләр була. Һәм Аллаһ Тәгаләнең ярдәме була. Ансын да әйтергә кирәк. Беренчедән, сугыш буласы көнне төндә яңгыр ява. Ул мөселманнарга чистарыну өчен була, аяк асларын ныгыту өчен була,
аяк аслары тыгызланып, инде йөрергә уңайлы була. Мөшрикләргә ул җил, давыл, гарасат булып төшә. Алар берничек тә ял да итә алмыйлар. Бу шулай ук аларга зур бер теге сынау булып килә. Сынау дип әйтеп булмый, газап булып килә дип әйтсәк тә ала. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям икенче көнне гаскәрләрен тизеп бастыргач, ул инде аларны бишлеккә бүлеп куя торган була. Ал була, ике канат, урта үзәк һәм инде арт як. Менә шулай итеп бишлеккә бүлеп куя торган була. Һәм инде һәрберсенең инде җитәкчеләрен билгели. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям төн буе Аллаһ Тәгаләгә ялварып дугалар кыла. Гаскәрне тизеп бастыргач, шундай бер гаҗәп бер вакыйга була. Ул тизеп бастыра һәм үзенең угы белән бер сахабасы, Сават ал-Азия дип әйтәләр, ул алгарак басып чыгып баскан була. Ул аңа ди Сават ди син тигезлән дип ишенә үзенең угы белән төртә. Һәм тегесе әйтә: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям, син миңа карата ди гаделлек күрсәт ди." Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ишен ача. Ягъни ул суккан була инде, Сават тагын сугам дип учалам дип уйлый Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Ул ишен ача һәм тегесе инде радиллаһу анху тезләнә һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның ишеннән убып ала. Нигә алай эшлисең дигәч, эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям ди, вагъда ителгән әйбер якын ди. Ягъни ул үзенең үлемен туйган була дип әйтәләр. Шушы сугыш кырында үлемен табырлыгына инде ышанган, инанган була. Инде ди вагъда ителгән әйбер якын ди. Минем ди бу дөньяда соңгы кагылган әйберем ул синең тәнең булуны теләдем ди. Менә шундый зур мәхәббәт була. Һәм инде икенче көнне ике зур гаскәр очрашалар. Иң беренче инде бер бик нык шундый начар холыклы бер бәндә инде сүз бирә. Мин ди әлбәттә теге нигә барып чәчәкмен куюга ди. Һәм инде ул куюга таба юнәлгәч, аны Хамза ибн Абдул-Мутталиб үзенең кылычы белән чаба ди. Соңыннан чыгалар Мәккә мөшрикләренең иң зур дәрәҗәле кешеләре дип әйтик инде. Шайба һәм Гутба ибн Рабигалар һәм инде аларга каршы чыга. Алар сахабалар башта инде чыгалар, ансарлар, ләкин инде ансарлар белән сугышырга алар теләкләрен белдермиләр. Безгә үзебезнең тиңнәребез, безгә үзебезнең туганнарыбыз кирәк ди, сугышыр өчен ди. Ягъни Мәккәлеләр. Һәм инде чыга Гали радиллаһу анху һәм чыга Хамза радиллаһу анхулар. Һәм инде 3-3 сугышалар, мөселманнар җиңәләр. Һәм инде шушыннан соң зур сугыш башлана. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шушы вакытта дуга кыла Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп: "Эй Раббым ди, әгәр шушы кешеләр бүген үтерелсә, Раббым ди, сиңа гыйбадәт кылучы кешеләр дөньяда калмас бит ди. Эй Раббым, әгәр дә син теләсәң ди, дөньяда бер генә кеше дә сиңа гыйбадәт кылучы калмас ди. Эй Раббым ди, ярдәмең насыйп ит ди." Һәм инде ул шул хәтле күп дугалар кыла ди. Ул кулларын шулай югары күтәргән була, аның өстендә япмасы була, бер көнгече ул төшеп китә ди. Әбу Бәкр радиллаһу анху әйтә: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям ди, син инде ди үзеңнән торганны эшләдең ди, Аллаһ Тәгаләгә син инде дугаларны кылдың ди." Һәм инде шушыннан соң Аллаһ Тәгалә үзенең ярдәмен җибәрә фәрештәләр йөзендә. Бунда инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямда күрә, менә ди Җәбраил килә ди, үзенең атын тотып ди, тузанга батып ди. Һәм инде башка фәрештәләр төшә. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръанда бу турыда инде хәбәр итә мөселманнарга. Һәм чынлап та сахабалар әйтә торган була, шулай кеше ди, мөселман кеше кылычын булгап мөшриккә каршы бара торган булды, аның кылычы булганганча ук тегенең башы төшеп китә торган булды ди. Ягъни фәрештәләр мөселманнар белән бер рәттән сугыштылар һәм бу Аллаһ Тәгаләнең инде ярдәме иде һәм бу Аллаһ Тәгаләнең бер нигъмәте иде. Һәм инде Аллаһ Тәгалә бу турыда инде Куръанда хәбәр итте. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сөйнеп килеп чыга. Ул инде дуга укый Камар сүрәсеннән "Саюхзамул җамгу ва юаллуна дубур" ди. Тиздән шушы ди төркем җиңеләчәк ди һәм артка борылып качачаклар ди. Һәм инде җирдән ком ала һәм шушыны сибә һәм менә шу ком, сипкән ком 1000 кешенең теге мөшрикләрнең һәрберсенең күзенә керә. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә: "Син атмадың ыргытканда ди шушы туфракны ди, Аллаһ Тәгалә үзе ыргытты" ди. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең бер ярдәме иде. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга ныклы иман, тәвфиq, һидаят, истиқамәтләрен насыйп әйләсен, ике дөнья бәхетләренә ирештерсен.